Хәлләрең ничек? Әйбәт. Башлыйбызмы? Әйе. Исәнме, Ильяс? Исәнмесез? Кәефләрең ничек? Әйбәт. Тапшыруда катнашырга әзерме? Әйе. Әскәр әйдә башлыйбыз. Нәрсә икән бу? Нәрсәгә охшаган? Сак була, кирең генә. Чәй эчебәсең? Укроп. Укроп, афарин. Синең бу әйберне күргәнең бармы? Йомшак. Йомшак. Ашый торган әйбер микән? Юк. Юк, ашый торган әйбер түгел. Ромашка. Ромашкага ашаган. Синең җавабың ромашкамы? Яхшы, әйдә чыгып кара әле. Бу укроп. Сак була, кирең генә. Нәрсә икән бу? Нәрсәгә охшаган? Рейбер безнең бакчада үрсәтелгән. Сезнең бакчагызда бар. Шәп. Нәрсә икән беләсеңме? Нәрсә ул? Аны без Ашыйбыз, дөрес. исемен дәне. Син исемен оныттың име? Яхшы. Әйдә чыгып кара. Исемен искә төшмәдеме? Бу шия. Кечкенә помидор. Кечкенә помидор. Бу синең җавабыңмы? Әллә әзрәк уйлыйсыңмы? Бу шие. Шия, афарин. Сак бу. Әйдә, кирең генә. Әйдә, нәрсә икән бу? Сак бул, әйдә, куркма. Әйдә, тотып кара. Нәрсәгә охшаган? Савыт. Савыт, дөрес. Ә безгә кирәк белергә, нинди савыт икәнен. Песок савырга әйбер. Бу песок савытымы? Песок савыты. Бу синең җавабыңмы? Әйе. Әйдә чыгып кара әле. Бу шүлмәк. Песок салырга ярый, дөрес. Бу синең җавабыңмы? Әйдә чыгып кара әле. Нәрсә бу? Савыт, бу шүлмәк. Бу бәрәңге пешерә торган шүлмәк. Сак бул. Карарга ярамый. Бәрәңге. Бәрәңге.